Hayırlı kün dostlar. Belki mende köpleriniz kulga alırga өлгөргәндер. Oila Мәктәбе журналының менә шундый якты, матур җәйге тышлыклы 6-нчы саны дөнья күрде. Гадәттәгечә, әлеге журналда без аиләгә кагылган бик күп проблемаларны кулашларга тырыштык. Проблемага кадәр иң башта әлбәттә инде безнең төп язмабыз ул матур гаиләләрне сүрәтләү. Бу санда безнең Ульяновскидагы татарларның төп лидеры Рамис Сафинның гаиләсе, аларның бала тәрбияләү ысуллары, ир һәм хатын мөнәсәбәтләре бик кызыклы язма килеп чыкты. Рәхәтләнеп укырга тәкъдим итәләр. Шулай ук безнең май аенда президентыбыз Рөстәм Миңнеханов күп балалы аналарны ана даны медале белән бүләкләү турында указга кул куйды һәм андый данлы аналарны без әлбәттә сезнең тәкъдимгә күрсәтми кала алмадык. Алар хакында да бөтен кешеләр дә белергә тиеш дип санадык. Шулай ук пандемия чорында үзебезнең арадагы дусларыбыз, яшьтәшләр, гаиләләр генә түгел, чит илдәге милләттәшләребез дә ничек яшәделәр икән соң дигән сорауга җавап эзләргә тырыштык. Чөнки тәҗрибә алышып яшәү ул һәрвакытта файдалы. Матур язма белән таныша аласыз. Матур һәм күңелле тормыш белән бергә аның янәшәсендә авыр, кайгылы, борчулы, проблемалы тормыш параллель бара бит. Андыйлар хакында да бу санда яздык. Балалар ятимнәр йортындагы балалар хакында һәм ятимнәр йортында гына түгел, хәтта гаиләдә яшәп тә үзләрен якланмаган дип хис иткән, әти-әниләре тарафыннан тиешенчә дәрәҗәдәге тәрбия алмаган балалар хакында да журналыбызда яктырттык. Бу һәм башка кызыклы материаллар турында журналыбызны укыгач таныша аласыз. Кемнең өенә язылу аша килеп ирешмәгән әлеге журнал Татар китап нәшрияты кибетләрендә һәм киоскларда безнең журналны сатып алырга